MTV. Сәлем дуслар. Барыгызны да Сабантуй бәйрәмнәре белән тәбрик итеп, бүгенге шоубыз чыгарылышын башлап җибәрик. Татар эстрадасының иң шат яңалыклары белән сезне бүген мин, Ландыш Нигъмәтҗанова, таныштырырмын. Шулай ук безне Дамир Зиннатуллинның кызыклы репортажы да көтә. Озакка сузмый башлыйк. Шатлыклы хәбәр. Татар эстрадасының танылган җырчысы Рәсим Низамовка Татарстанның халык артисты исеме бирелде. Татар халкына ак каеннар арасында "Сагындым сөйгәнемне", "Карлы миләш" хитлары белән танылган җырчы әлеге исемгә дөрестән дә лаеклы. Котлыйбыз, Рәсим абый. Алга табада тамашачыбызны матур җырларыгыз, кабатланмас тавышыгыз белән сөендереп торыгыз. Татар эстрадасының талантлы яшь җырчысы Айгөл Рәхимова бу арада гел эштә. Җырчы әле күптән түгел генә концерт сезонын тәмамлаган булса, хәзер Сабантуйларга әзерләнә. Моңа өстәп менә нинди хәбәре дә бар. Бу вакытта без концертлар сезонын гына ябып барабыз һәм инде бик каты әзерләнәбез Сабантуйлар сезонына. Инде бу атнада күп санлы сораулар буенча мин үземнең җыентыгымны, икенче җыентыгымны iTunes-та алабырса урнаштырыр дип планлаштырам. Һәм инде бөтен тамашачылар аны iTunes-тан алып тыңлый алалар. Анда яңа җырлар да бар, нинди иске җырлар да бар, яңа форматта булган җырлар бар. Һәм инде иң шундый әйбәте безнең тамашачыга. Җыентыкны көтеп калабыз, Айгөл. Мин яраткан җырларының барысы да анда туплангандыр дип уйлыйм. Рифат Зарипов туган ягында зур Сабантуй уздырырга планлаштыра. Бу җырчының күптәнге хыялы икән. 1 июль көнне Оренбург өлкәсенең Бакай авылында Сабантуй җыены узачак. Рифат бик зур концерт программасы, танылган кунаклар, уен көлкеле Сабантуй вәгъдә итә. Татар эстрадасының каймагы иң популяр җырчылар гына булачак. Әле бүләкләрен күрсәгез, дип мактанды җырчы. Дуслар, ул якларга барып чыксагыз, Сабантуйда катнашмый калмагыз. Рифат тотынган эш һәр вакыт кызыклы килеп чыга. Рәхим итегез. Уйладыңмы, июләр диеп, июләр булсам булыйм әйдә. Шулай да сине бит хәзер, үземнеке бөтенләйгә. Уйладыңмы, июләр диеп, июләр булсам булыйм әйдә. Шулай да хәзер үземнеке бөтенләйгә. Татмус ТВ каналының якын дуслары Татар радиосы туган көнен уздырырга әзерләнә. Әлеге бәйрәм узган елгы кебек үк Горький Әмәт паркында узачак дип хәбәр итә алар. Сез яраткан җырчылар, популяр хитлар, бәйгеләр, кызыклы чыгышлар барысы да булачак. Туган көннәре хакында тулырак Татар радиосының баш мөхәррире Айваз Садыровтан белештек. Узган елны 25 мең халык җыелган иде. Безнең әлеге концертка быел инде әлеге санны тагы да арттыру исәп, 40 мең дип исәпләп торабыз. Әлбәттә инде бераз үзгәрешләр дә булачак. Шул ук ачык студияның эшчәнлегендә без кертәсебез килә. Җиңелчә музыка музыкантлар чакыртып, шундагы паркта ял итүчеләргә һәм безнең студияның эшчәнлеген карарга килүчеләргә, тыңлаучыларга шундый җәйге, җиңел музыкаль форматта тәкъдим итәсебез килә. Инде 20 әйтеп узарга кирәк, датасы безнең 20-сеннән 23-нә кадәр
24-сі безнең туган көн. Менә шушы нәкътә туган көн уңайнан 23 көнне сәгать 7-дә башланачак концерт. Студия эшчәнлеге көн сайын 20-сен алып 23-нә кадәр 5-тән алып 7-гә кадәр, 23-е 7-дә концерт. Килсеннәр, карасыннар, Татар радиосын тыңласыннар. Рәхәтләнеп күңел ачасыгыз килсә, Татар радиосының туган көненә рәхим итегез. Татар эстрадасының популяр җырчысы Иркә безне яңа клибы белән сөендерәчәк. TMTV Production коллективы Иркәнең туй теләге җырына шаян клип төшергән. Иркә съемкалар хакында менә нәрсәләр сөйләде. Җырның авторларына килгәндә сүзләрен Рауза Хафизова язды, кейін Гүзәлия. Бу җырга без клипны Арча районы Көнәр авылында төшердек. Минем дустым Татар радиосы диджей Рамил Шарафиевның туган нигезендә, аның өендә. Һәм инде артистларга килгәндә төп рольләрне мин һәм минем егетем дип әйтим инде, булып уйнаучы Татарстанның ат казанган артисты, Кореев исемендәге театр артисты Фәнис Калимуллин минем белән бергә уйнады. Миңа калса бик күңелле генә клип килеп чыкты. Режиссеры инде безнең Алмаз Гилмутдинов булды бу клипның. Һәм инде TMTV Production төркеменә бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә, алар белән берлектә бу клипны эшләп чыктык. Ул тиздән яңа клип рубрикасында чыгар, әлегә аның кыска вариантын карап үтик. Һәм шоу-биз тапшыруның кульминациясе. Дамир Зинатуллиннан репортаж. Бүген ул күп кенә хатын-кызларның йөрәген яулаган иратларының зур көндәшләре булган Артур Марат дуэты белән аралаша. Егетләрнең шәхси тормышы, иҗат юлларының шактый кызыклы фактларын ачыклый. Бергәләп карыйбыз. Сәлам дуслар, шоу-биз командасы бүген Ривьерага боулинг уйнарга килде. Һәм минем янәшәмдә Татар җыры фестивале лауреатлары, TMTV премиясе ияләре, ул да булса Артур Марат. Исәнмесез? Сәлам, дуслар. Мактаганны яратасыз. Артур мактаганны ярата, мин юк. Боулинг уйныйбыз, җиңергә әзерме, уйный беләсезме, танышмы, гадәти сораулар? Таныш, иртә таңнан гимнастикалар эшләп әзерләнеп килдем, мин готов. Артур теге шоу безгә чакыргач, боулинг уйнарга чакыргач, бер атна занимация иттем, мин юк. Менә мин примерно теге фарызладым. Артур җиңәчәк. Артурның где-то 100-дән артык булыр, минеке 90-га җитмәс баллар боулингта. Дуслар, нәтиҗәләрне алдагы минутларда белерсез, бездән аерылмагыз. Сөю дөньясы ишеген иркенләп ачып кердем. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язларда сине эзләдем, язларда сине таптым. Язның беренче шәшәген тик сиңа өзеп бирдем. Язның беренче шәшәген үзеңә өзеп бирдем. Сезнең белән хәзер тиз генә, кичкенә генә блиц-опрос дип атала инде, шуны үткәрәсем килә. Егетләр, хәзер сезгә сораулар бирәчәкмен. Сез әлеге сорауларга тиз генә җавап бирергә тиеш булачаксыз. Синнән башлап җибәрәм, әкрен генә шулай китеребез алга таба. Дөньяда иң курккан әйберең нәрсә ул? Җил. Җил, аңлашылды. Тормышта иң зур хыялың? Тынычлык и главное күңел тынычлыгы. Иң якын дустың кем ул? Марат. Хатының инде тече брат. Нинди кешеләрне хатын Марат. анар хатын.
Хатын ул хатын. Дус ул дус. Марат, бөтен әйдәгез киттек, алайса теге не, уйлый башладыгыз сез. Нинди кешеләрне яратмыйсың? Алдакчы кешеләрне яратмыйм. Артур нинди ул? Марат нинди ул? Марат нинди? Дөресен сөйли торган җегет, молодец. Алайса Артурның эш негатив сыйфатларын әйтәле. Эш негатив. Так, быстро. Негатив. Юк аның негативлары. $1 миллион акча бирсәләр, иң беренче булып нәрсә сатып аласың? Сразу же, причем бик каты матур иттереп, бик каты матур иттереп. Уйлый. Юк, бирелдем детдомга. Яхшы гамәлләр. Бөтенесен түгел, конечно. Yo, бирелдем. Элвин Грей яисә Фирдус Тимаев. Лабада яисә Ольга Бузова. Ольга Бузова. Это надо было с двух одного выбрать, что ли, да? Тямай, конечно, Тямай, братан. Нигә Элвин Грей түгел? Yo, мин тоңладым. Нигә Элвин Грей түгел? Ну, Апалар яисә яшь кызлар. в каком смысле? Белмим. Конечно, яшь кызлы апалар. Рахмат җавапка. Сиңа ясаган иң кызык комплимент нинди иде ул, Артур? Бигрәк матур чәчен. Карга иртә кышкырса нәрсә була? Дәвам итәргә кирәк. Карга иртә кышкырса, бу атна була бек шундый теге дөрес атна. Эшләнә торган, эшләр алга бара торган. Кыз ике тәпиендә басып торса нәрсә була? Салкын килә. Рахмат. $1 миллион акча бирсәләр, балалар йортына бирәм дип әйттең, Артур. Бу хәзерге мизгилдә әлеге менә керемнәрне биреп барасыңмы, юкмы? Беләсезме? Биреп барам, вакыт булганда биреп барам. Гафу итегез, моны бирергә кирәк. Бирсәң, аны савабы да була. Бире алганда бирергә кирәк. Ужас, бергә килгән кешеләгәме ул? Кем күбрәк бер-берегезгә ярдәм кулы суза, кем кайф булмаганда күтәреп җибәрә, кайсыгыз? Менә миңа Маратның бик ошый, аның бер ягы ул обязательный. Аның ниндидер бар шундый теге сыйфаты әйтсә, эшли торган һәм көч бирә, ул миңа позитив. Сәхнәгә без чыгабызмы? Без чыкмыйбыз. Сәхнәгә менә инде чыгарга кирәк. Ул рәхәтләнеп беренде юморны карап утыра. Мен әйтәм, әзерләнергә кирәк, Марат. Ул рәхәтләнеп менә шул юморны карап, сәхнәгә елмаеп чыга. Сезнең дуэтта җаваплырак Артур әйме? Конечно, Артур җаваплы. Мин балагур. Мин шаян егет вообще. Ләкин концертларны улынта. Юк, андый гөнаһлары булгалый да, анда торган әйтләр бар. Артур, Марат бер-берсенә нәрсә белән охшаш икән алар? Бармы охшаш яклары? Сыйфатларга. Ошаш шул гына сәхнәдә кем менә теге внимателен булган булса, карамаган вакытта да бер үк вакытта без кулны күтәрергә можем. Бер үк вакытта ниндидер бер движение эшләргә, но аны уйламыйчы даже. Без аны ничә тапкыр инде менә теге үзебез күзләткән бар, телевизордан караганда манда. Карармы әйтәм, Марат или Марат, карармы әйтәм, бу сөйләшенмәгән әйбер бит, ничек булай була, менә шундый нәрсәләр теге әйтәр бит, ансамбльдә, хорларда, ниләрдә в одном дыхании живут артисты. Менә шулай бердер инде ул. Бер-берегездән нинди сыйфатларны сез алмас идегез? Андый сыйфатлар бармы? Бармы? Сыйфатлармы? Марат килеп кенә утыра ул. Ялкаулык. Мин ялкау, что ли, да?
Маратның бар әзрәк ялкаулыгы. Айда киттек алайса хәзер Артурны. Юк, ялкаулык. В хорошем смысле слова. Ялкаулык һәр кешедә бар инде ул. Мин жукларга яратам просто. Жукларга прямо һәр менә карат бирсәгез җавап жуклар. Гаиләдә нинди яңалыклар бар, үзгәрешләр бармы? Хәзер улыңны беләм, карамельканы беләм инде, ничә тапкыр күрештек. Алар үсәме, нәрсә эшләп йөриләр? Анда нинди яңалыклар бар? Аллаһка шөкер, балаларым үсә. Карамелькадан башка минем тагын 2 улы кызым, малаем бар, Нәрәлинә Сөләйман. Инде менә укуларны бетерделәр, инде һәр җәй көне кайтып китәләр авылларга, әбиләре, бабайлары янына. Гаилә Аллаһка шөкер әйбәт, үсәбез. Ничә яшь 2 балаларга? 2002 елда кызым туды ноябрьдә. Димәк, аңа һәр 16 яшь була что ли уже? Кит. Юк, әле бетермәде. Сөләйман 2006 елда туды. Димәк, аңа була 12 яшь. Иҗат белән бәйлеме соң? Юк, иҗат белән бәйле түгел. Минем олы кызым матур җырлый. Бик матур җырлый. Үзенең стиле бар шундый. Ну, сәхнәгә бик тартылмый Сөләйман инде минем. Спорт белән мавыга бәләкәй кызым инде. Менә өмет бар әймәс генә. Өмет бөтен балаларда бар инде. Просто ничек юнәлешне күрсәтәсең балаларга. Артурның копиясын шулай без зур концертта күрдек бугай. Бик ошаган иде. Артыңнан барамы дип әйтикмесең, синең эзләр буенча бармыймы? Малайга 18 яшь тулды. Менә бер көнне генә алдык права. Правалы малай укып чыкты, молодец. Инде машина сорый. Вакыт җитте. Алып бирәсеңме? Алып бирергә кирәк булыр, Алла биргән булса. Кызга минем 10 яшь. Менә 4нче классны бетереп 5нчегә күчтек. Кызым инде бик каты матур итеп бии, җырлый шулай ук. Данил шулай ук гитарада уйнарга тырыша, но теге совсем тартылмый. Әмма музыка буенча бик яхшы слух. Алай шулай. Ул уку буенча юрист булып әле техникумда укый. Булай сезнең иҗатка балаларыгыз ничек карый? Беләләрме алар сезнең җырлаганызны, тыңлыйлармы сезнең җырларны? Балаларым бик каты, бик шундый теге яхшы итеп, матур итеп карыйлар. Һәр вакыт әйтәләр. Данил белән дә менә күптән түгел генә булдык, тик права алабыз. Халыкның күплелеге инде анда очередь безне талон белән гаида. Танып алдылар. Менә ничек бар? Танып алдылар. Чыгып килде. Сәлам, нишләп без мәйтәм менә малай белән килгәнем права алырга. Хәзер эшлибез аны дип кирип киттеләр. Данил шок катты, күзләре түгәрәкләнде теге. Мине дә узынрак бит инде ул. Алып кирип киттеләр. Тиз генә фотография ясадылар да чыгып та килде. Пап. Урысчарак сөйләшә инде кайсы, но татарча аңлый бит нәберне. Пап, как здорово дип әйтә, что ты все-таки артист. 5 минут и все решилось. А мои друзья целый день стоят. Сезгә команда яшь кызлар концертларыгызда, гастрольләрегездә яшь кызлар күз кысып, нусада игътибар бирәләрме? Яисә инде сез хәзер әкрен генә апалар контингентына күчтегезме? Юк, мен әйтерем, яшь кызлар бик матур итеп карыйлар. Ә инде әбиләргә караганда теге олырак апаларга, алар безне дөрестән дә ничектер теге Марат, Артур, телевизордан караган саен горурланып торабыз. Сезгә карарга рәхәт. Сез һәр ничектер икенче төрле иттереп җырларыгызны да җырлыйсыз. Үзегезне икенче төрле матур иттереп, сыйфатлы, дәрәҗәле, культураның теге татарның культурасын алып бара торган любой җиргә алып чыксагыз да менә сез матур итеп уровеньда дөрес итеп күрсәтәсез дип бик горурланабыз дип әйткәннәр өчен бик рәхмәтлебез һәм ул рәхәт. Ул рәхәт күңелгә. Значит, без әле дөрес юлдан барабыз. Популяр шакта, теге яшь вакытта дип әйтикмез инде. Яшь кызлар артыгыздан шапкан вакытта популярлык белән кулланып, свиданияларга йөри идегезме, кызларның башларын әйләндерә идегезме? Моны Маратка берим әле мин. Маратка бер. Марат фиш сидиха. Мин свиданияларга йөрмәдем. Минем характерым андый түгел. Мин дөресен әйтәм бит. Артур менә һәрсен дөресен сөйли. Хәзер Маратка сөйләп бирәчәк. Юк, андый гадәт юк. Андый, Аллаһка шөкер.
андай ширелер белән мавыкмадым. Ну, акыл бар бит, Аллага шөкер. Әйдә Артур Алексей, хәзер дөресен ишетәсез килә. Һәрберебез йөридек, яшьлек, рәхәт, матур вакытлар. Без сәхнәдә басып җырлап торганда ул вакытта әле исендә булса, ул 22 ел тому назад, анда әле аның хәтле бүгенге көндә шикелле җырчылар да юк иде. Хәер бөтен кеше җырчы. Бөтен кеше җырчы булып йөри хәер, җырлыйлар. Анысы бик кызык та һәм кызганыч та дөресен әйткәндә, монысын дөресен әйтәм, ничек бар. Бар иде шундый вакытлар, стадионларга чыгадырык, стадион басып дөмбөр шатыр бу булган хәлләр җыеннарда шоп чыгадыр, шоп киләләр безгә таба, стадион бит зур, сәхнәгә таба килеп ябышалар, кызлар безнең шалбарларны астан, сәхнә биек буладыр, астан тоталар булай шалбарларны. Менә ул вакытлар булды, булмады дип әйтмичә калдыра алмыйм, булды. Ул рәхәт вакытлар. Ул вакытта селфи дә юк, ул вакытта просто фотографияларга төшереп, автографлар алып, менә автобусларны селкетеп безне чыгаралар, автобуслардан, газельләрдән. Менә шундый вакытлар бар. Сагындырамы ул мизгилләр? Әлбәттә сагындыра инде. Ул бит күңелгә рәхәт чаклар, аны рәхәтләнеп искә төшерәсең. Ул замананы мин кире кайтарырым. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сингә иркәм. Яратам мин сине җаным, бар назымны бүләк итәм. Бул әле минем яннарымда сингә иркәм. Бул әле минем яннарымда. Бер күрдә сиңа гашык булды. Әлеге сөйләп узган этап ул башка этап. Хәзер сез яңа этапта. Әкрен генә Артур Марат дуэты барлыкка килгәндә, нинди булса да килешү, нәрсә булса да финанс яктан, административ яктан, нинди булса да килешү төзедегезме? Сүз белән генә ничек кирәк булыр, ничек кирәк эшләү рәвешен уйлаштыгызмы сез? Юк, андый. Яңа баштан башлаган дигән сүз. Яңа исем белән. Без бит инде бер-беребезне беләбез. Просто кукысыштык, тагын менә үзебезгә Булат дигән егетне алдык та, шәүләшеп утырып, сөйләшеп, конкретикага килеп, менә шулай эшли башладык. Нәрсә дип әйтәсем килә? Шулай җитди сорау дип уйлыйм мин аны. Әкрен генә икәү генә башлап киткәндә, ул яңа исем белән. Әле сезне ул вакытта Артур Марат икәнегезне белмәгән чакта, әйме? Теге группаны сезне чакырабыз дип чакырганда ачу килә идеме? Мин вообще аңа ничектер таныш карыйм. Миңа менә шалтыраталар икән, менә мин сорай әйтәм, сез кемне күрәсегез килә? Казан егетләренме, безне күрәсегез килә? Чөнки мин әйтәм, без анда уже эшләмибез. Менә көннәрдән бер көн шалтыратты бер апай. Әле һаман да дәвам итәме бу? Бу гомергәлеккә калган әйбер инде ул шалтырата. Без сезне чакырабыз, чакырган 20-сенәме, ничәсенәме концерт белән әйтәм. Карым графикта без юк. Әйтәм, сез кемне чакырыгыз? Казан егетләрен әйтәм, без ул түгел әйтәм. Без Артур Марат дуэты. Дип әйтәм, может сез ул дип әйтәм, но белмим, Булатка шалтыратыгыз, без булсак әйтәм, җырлап килеп китәбез әйтәм, проблема юк. Һаман бу талчык була. Бу да әле менә Троицкта булдык тоже мероприятие, Сабантуй. Троиц түгел, нидә ул? Волгоградта. Волгоград, да. Чапурникаларда. Верхний Чапурники. Менә анда килеп апалар инде олы инде. Хай безнең Да. без инде юк, менә сез тормыш. Монда бер нәрсәсе юк, ул җегетләр дә эшләсен, нормально все, ул менә шулай булырга тиеш булган, значит шулай булды. Әмма ләкин без 17 ел буе ул исем барды безнең үстә. 17 ел буе эшләп чыгарга кирәк бит әле. Әле теге егетләр эшләп бетереп, безне һаман шул исем белән атып йөрәчәкләр, менә күрерсең. Сез алар белән гомумән күрешәсез концертларда, чыгышларда. Мин аңлап торам, күреп торам, негатив эмоциялар
Юк, әйме. Юк, шулай исәнләшәбез. Сәлам, битте китте шул гына. Сен яшәбез, но мин аралашмыйм алар белән. Просто сәлам, все бетте. Егетләр, ә менә бер-берегездән туйган вакытлар буламы? Артур, бар кит. Ял итеп алыйм әнисеннән. Яисә Марат булды. Мин бит башында ук әйттем, сөйләдем бит инде. Менә Дөресен сөйлә, Артур. дөресен сөйләйм. Дөресен ничек бар сөйләйм. Мин һәрвакыт дөрес сөйли торган юл белән барам. Телефонына кирип китә, чыкмыйча шунда утыра. Мен әйтәм, Марат, былай да күрешеп сөйләшкән юк, әйбәтләп әйдә утырып сөйләшик. Да, конечно, әйдә. Әлдә кулында телефон заметилме? Абиржда тора күрдеңме? Ә синеке абиржда тормый. Тавышы сүнгән һәм ул аны кулланмый. Мин тоже кулланмыйм. Шул гына ашуны чыгара. Телефонда утыра, әйме. Инде ул һәр ул бит инде бу замананың Шир. һәр тигә кайтасың. Бала планшет белән тегендә утыра, хатын кухняда Инстаграмда утыра. Мин гомумән яратмыйм менә бу социаль Инстаграм буенча ашарга пешер рецептлар. социаль шертләрне вообще яратмыйм. Мин карарга яратам познавательный программалар, үземә ниндидер яңалыклар алырга. Артур синдән туйганны без аңладык. Ә син Артурдан туйганың бармы? Туймадым. Юк. Юк әле пока. Ну син әлбәттә телефонда утырасың, туй белгермей. Да, теге юк, вакытлар төрле вакытлар була инде ул. Но менә прям шундый туйдым дип әйтерлек түгел. Мин Артур кебек әйтә алмыйм. Сез баштан ук әйткәнегез инде без дуслар дип, әйме, без шын дуслар. Кайчан булса да акча аркасында, я белмим, финанс, яисә кызлар аркасында, я белмим, башка сораулар аркасында сез сүзгә килешкәнегез бармы? Тавыш чыкканы бармы? Акча мәсьәләсе белән бер качан да андый бер булганы юк. Безнең тавыш вообще чыккан юк. Безнең спор булырга может, теге җир яздырганда давай былай, менә теге зурган итеп, теге акчалар бүлеп, нитәлек. Андый бер булган юк, Аллага шөкер. Кем күбрәк юлны бирә? Артур дип уйлыйм мин. Артур, әлбәттә Артур бирә. Көйттереп юлны Артур бирә. Юк, мин Артур Марат дип уйлый. Сез монда кызык бер-берегезгә юл биреп утырасыз хәзер. юк андай бер. Яра, егетләр, татар эстрадасы турында син инде башлап җибәргән идең бая. Әлеге ситуация хәзер нинди булса кискен үзгәрешләр таләп итәме? Ничек уйлыйсың? Нәрсә булса үзгәртергә кирәкме? Җырчылар күп, җырлаучылар күп. Артурга бу ошамаганы йөзенә чыга. Мин, конечно, Марат та күзен алды. дөресен әйтәм дә, бар шундый моментлар, күбәйберне үзгәртә торган моментлар бар. Әмма ләкин аны әйтеп, хәзер әйтеп кенә, былай сүздә генә кала ул. Сүздә генә кала. Күп әйберләр хәзер, күп әйбер бер-берсенә теге бәйләнеп бара. Монда надо полностью пересмотреть ул якны. Но опять же, икенче яктан карасаң, менә яхшы бит җырлагач. Кешене җырласы килә, кеше җырлый. Бар возможностьлар хәр. Элек мәсәлән, худсоветлар бар иде. Алар радиоларга, телевидение кирмиләр, киреп булмыйдыр. Ул худсоветны пока тыңламый, одобрить итми. Хәр андай беләр юк. Хәзер теләден, акчаны түләден, җырлыйсың. Шул акчаны телевизордан күрсәтәләр, шул акчаны радиодан крутитәләр. Артур Марат дуэты безнең татар халык җырлары саклауы өстендә эшлиме? Безнең бар җырлар, яисә сездә вакытка бирелеп әкрен генә безнең мин сиңа тоже менә ничек бар әйтәм, безнең бар җырлар шулай ук заманча бар безнең җырлар. Бер яктан да теге придраться була инде ул. Искусствода не бывает такого, чтобы теге идеальный, да, ул наоборот булырга тиеш, многогранный, анда потому что шулай булырга тиеш. Әйе, безнең бар яхшы җырлар действительно тыңлый торган, действительно аны күрсәтә торган, действительно аның белән өйрәнә торган. Шулай ук институт культураларда, шулай ук күп музыкальный теоретиклар безнең ясаган җырларыбызны дәресләрдә тыңлаттырып, менә теория, гармония белән әйтәләр. Менә карагыз әле ничек алар ясаганнар, менә бик дөрешләнгән ич бу дип. Мин әйтерим,
безнең ул үзебезнең менә эшләгән эшебез. Татарстан Горурланабыз аңа. Татар эстрадасында хәзер андый җырлар менә теп-тегәл бик матур һәм татар халык җырларын саклап килә торган җырлар әзәйде димәк, әйме? Ну, менә без репертуарга алдык берничә җыр. 70-нче, 80-нче елларда яңгыраган. И менә хәзерге җырлар белән чагыштырсаң, мәгънәсе юк. Хәзерге җырларда мәгънәсе юк. Көй юк, мәгънәсе юк. Я менә элекке җырларны алсаң, анда сүзләре, анда көе, менә урыс эстрадасында карасаң, элекке җырларны алсаң, совет чорында язылган җырлар, аның бөтенесе мәгънәле җырлар. Хәзерге текстларны тыңласаң, аңлап булмый нәрсә турында җырлаганнарын. Шуңа күрә югалып бара, менә тел байлыгымы, шигырьләр югалып барамы, көй югалып барамы, менә ничектер. Ну, җиңелчә китте инде. Анда акча эшләү, только тупо акча эшлим дип, халыкны надан ясап, бер шаттыр җырлар җырлап, халыкка шул кирәк дип. Халыкка менә шуны җырлар җиткергә тоже авыр. Чөнки халык шулай ук җиңелчәгә тартыла. Чөнки аны үстерүче артистлар шундый әйләндереп куйды менә шул. Мәхәббәттә аккошыларга тиңемебез, тиң икәнбез аккош булсын, безнең шартлы билгеле. Шундый җитдиләнеп киттегез, егетләр, без сезгә шаккатып утырам. Бая без килеп утырдык, хәзер инде шундый темага кирип киткәч. Темасы шундый бит, син үзең алып кирдең шундый темага. Бу дөрестән дә Давай чыгар. безнең өчен бик волнительный тема бу. Ни өчен дисән, безнең балаларыбыз карап үсә бу әйбергә. Ярар, сезгә ошамый торган, яисә сезнең фикер буенча җырлый белмәгән артистны очратсагыз, килеп аның белән инде булса да өйрәтә торган дәресләр үткәрәсезме, сөйләшеп аласызмы? Яисә узып кына китәсезме? Барыберме? Мин ничектер шаккатам гына ул әйбергә. Менә тормышында бер ул бер мисал булды тормышта инде, да. Бер артист, ул популярный артист, бер яшь артистка әйткән. Син эшләп йөрисең инде, җырлап, кеше көлдереп. Ул 1-2 елдан аннан да популяррак булды. Күрә монда әйтергә, что ул на самом деле теге, ну, җырлый белми. Ул ничектер менә нәрсәседер белән алып, обработкалар белән, ниләр белән, менә ул Хәзер популярмы? Әйтеп тормыйм мин, о заманын әйтеп тормыйм, чөнки Кем икәнен хәзер әйтергә юк. Менә шундый әйберләр булырга может. Менә мин заводларында эшләгәндә 94 елдан бирле мин сәхнәдә, миңа тоже менә әйттеләр. 2 кеше әйтте. Берсе преподаватель, институт культурный преподаватель әйтте, берсе җырчы, ул легендар җырчы, дип почти легендар. Син давай шул зәңдә кал, ана тракторында эшлә, никтер икесе дә мине тракторга утыртмакчы булдылар, белмим. Ахырда тракторга утырмасам ярый инде. Но менә мин аларның сүзләрен тыңламыйча, наоборот киттем. Я Аллага шөкер, нәрсә бар бүген, менә шул бар. Шуңа күрә син кеше янына килеп әйтергә, менә син чү җырлап йөрисең, җырлый белмисең дип Түгел. Җырларга кирәк. Җырлагыз, биегез. просто булырга тиеш сыйфат. Сезнең бит инде тәҗрибә зур. Татар эстрадасында булу гына түгел, урын алу өчен нәрсә эшләргә кирәк? Нинди сыйфатлар булырга тиеш? Менә сыйфатлар күп булырга тиеш име. Монда Акчадан кала, яме? менә малайга да әйткән бар. Юрист булып укымый әйтәм. Җырлыйсың килсә, җырлап булачак. Ну, бар менә шундый әйберләр әзрәк, конечно, музыкальный образованиены, музыканы, если син җырчы икән, син белергә тиеш. Нотаны белмичә җырлаган кеше Белергә кирәк. Ну, минем фикерем шундый үзенчәлекле тавыш булырга тиеш. Син ниндидер яңалык кертергә тиеш. Менә тема килеп керде бит үзенең теге җырлары, биюләре белән.
Әгәр син артист буласың килсә, чыккан артистка син подражать итәргә тиеш түгел. Без менә группа булганда безгә тоже берничә кешеләр без тоже төркем оештырдык, шулай. Без сезне узып китәбез дип, малар кызганычка каршы бер ярты ел эшләделәр дә туктап калдылар. Кешегә подражать артистка, шаган артистка ошатып җырлап булмый, үзеңнең барга тиеш. Җырлавың, подачаң, җырларың. Егетләр, инде хәзер безнең тамашачыларга мөрәҗәгать итәргә була. Үзегезнең фикерләрегезне нәкъ менә мондый җитди темадан соң сөйләшеп алсагыз була, мөрәҗәгать итсәгез була. Хөрмәтле дуслар, җырлагыз, мин аны әйттем, биегез. Булып чыкмаса да эшләргә кирәк аны. Ул настроение, ул позитив, ул рәхәт. Һәм безне тыңлагыз. Менә шундый сезнең кебек передачалар күбрәк булсын, сез яшьләр белән дә таныштырасыз. Передачагызны мин менә карыйм, потому что минем вакытым бар, Артурга карагандай вакыт күбрәк. Вот. И күп талантлы яшь кызлар, яшь егетләр не күрсәтәсең. Молодец, синең тапшыруыңа күбрәк тамашачы артсын, Instagramда лайкларың күбәйсен, Харбит мода Instagram. Шуңа күрә исән сау булыйк, бәхетле яшик, дус яшик. Дуслар, шулай итеп Артур Марат белән аралашып алдык, сөйләштек, серләрен ачтык. Гомумән үзегезгә ошагандыр дип уйлыйм. Бик ошады. Бик кызык булды, бик рәхәт булды, күңелле булды. Минем ставкаларым дөрес булды. Ставка мала син күрәсең. Мерседеста хәзер кайтып китәчәк безнең Марат. Артурны котлыйбыз. Маратка килгәнеңә бик зур рәхмәт. Лады гранты белән кайтып. Дуслар, Пока. сау булыгыз. Рәхмәт бик зур. Күрешкәнгә хәзер пока. Ни кызганыч, саубуллашыр вакыт та җитте. Барыгызга да күңелле эш атналары. Ял итүчеләргә кызу җәйләр теләп, мин Ландыш Ниңмаҗанова сезнең белән саубуллашам. Киләсе очрашуларга кадәр. Пока-пока. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Мейкап Ателье – это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам, так как каждая профессия требует постоянного роста. Помимо профессионалов, в нашей студии каждый сможет найти что-то для себя. Профессиональная декоративная косметика и косметика по уходу за волосами, руками и ногами. Услуги салона красоты. Наша студия – это наш второй дом, поэтому мы стараемся поддерживать семейную атмосферу и каждому гостю передавать наше тепло и заботу.